Әлхәмдүлилләһи раббил галәмин. Әшһәдү ан ла илаһа иллаллаһ вахдаху ла шәрика лах. Әшһәдү анна Мухаммадан абдуху ва расулуһ саллаллаһу алейхи ва аля алихи ва сахбихи әҗмәгыйн. Аллаһумма галлимна ма янфагуна ванфагна бима алламтана ва зидна гыйльман субханака ла гыйльма лана илля ма алламтана иннака антал алимул хаким. Аллаһның рәхмәте белән дәресләребезне дәвам итәбез. Һәм чиратта хадис Ан Абдуллах ибн Амр. Абдуллах ибн Амрдан хәбәр ителә. Кала самигъту Расулаллахи саллаллаху алейхи ва саллям якул. Ул әйтә, мин Аллаһның илчесенең әйткәнен ишеттем ди. Иннал муслимал мусаддада ла юдрику даражата саввами ал-каввами би аятиллах азза ва джал. Ликарами дарибатихи ва хусни хулукихи. Хулукихи. Дөреслектә, э, дөреслектә, дөреслектә дөрес эш иткән мөселман кешесе үзенең табигый юмартлыгы һәм күркәм холкы сәбәпле һәрвакыт ураза тотучы, Аллаһның Газзә вә Җәллә аятларын укып намазлар, намаз, намазлар торгызучы дәрәҗәтенә, дәрәҗәсенә ирешә, дип э, дәрәҗәсенә ирешә. Әйе. Э, шуңа күрә, әгәр Аллаһ Раббыбыз мөселман кешесенә яхшы холык биреп, дөрес эшләр эшләргә, дөрес итеп гамәл кылырга тәүфик бирде икән, бу кеше бик күп әҗер-савапка һәм хәерлеккә ирешәчәк. Дөрес эшләр дигән сүзнең мәгънәсе, ягъни аның сүзләре, аның эшләре, гомуми барлык гамәлләре. Һәм мондый кеше ураза тотмаса да гел ураза тотучының әҗер-савабына ирешәчәк. Һәм шулай ук Аллаһның китабыннан Коръән аятлары укып, шушы аятларның мәгънәсен э, тормышка ашырып, ягъни гамәллә шушы аятның шушы аятларның мәгънәсен аңлап, шушы аятлар белән гамәл кылып яшәүче кешенең әҗер-савабына ирешәчәк. Күркәм холык. Инде без менә ничә тапкыр, инде ничә хәдис алдык күркәм холык белән. Ягъни ураза тоту ул э, җиңел гамәлләрдән түгел. Ураза тоту җиңел гамәлләрдән түгел, шуңа күрә аның әҗер савабы да бик зур. Аллаһ субхана тәгалә әйтте, ураза тотучыга мин үзем бирермен диде әҗер савабын. Шулай ук Коръән аятлары укып, аның мәгънәсен аңлап, гомумән Коръән аятлары белән яшәү дә җиңел түгел. Ләкин яхшы холык аркасында, күркәм холык аркасында кеше шушы ураза тотучы һәм шушы аятларны укып, мәгънәсен аңлап, шуны белән яшәүченең әҗер савабына ирешәчәк. Әҗер савабына ирешәчәк. Бу хәдис чакыра безне юмарт, яхшы холыклы булырга. Гел дөрес эшләр генә эшләргә, ягъни Аллаһ риза булган һәм кешеләргә яхшылык кына китерә торган эшләр һәм мондый кеше бөек әҗер-савапка һәм инде Аллаһ каршында бөек дәрәҗәгә, дәрәҗәгә ирешәчәк. Әйе, бетте.